Яратып эшләгәндә, эш һәр вакыт җиңел бара. Эшең кешегә генә түгел, үзеңә дә куаныш бирсә генә күңелле. Зур эшләр ашыгып эшләнми. Авырлыктан эштән бозылмый кеше рәхәт, җиңел тормыштан бозыла. Зур эшләр эшләнгән җирдә дөньяда зуррак, кешеләр дә олырак була. Иң авыр эш эшсез утыру икән. Үз эшенең нәтиҗәсен күрү мөгаен кешенең иң олы горурлыгыдыр. Халык иҗатында хезмәткә багышланган әсәрләрнең сан ягыннан күп булуын басым ясап әйтәсе килә. Әлбәттә, бу табигый күренеш. Чөнки халык хезмәтне яшәүнең, тормыш көтүнең төп һәм зарури шарты итеп саный. Эш эшләгән интекмәс, эшләмәгән көн итмәс. Хезмәт темасы фольклорда күп төрле аспектларда ачыла. Җөмләдән берсе хезмәтне гамәли яктан карап бәяләү, аның моллык һәм иркенчелек китерүен басым ясап күрсәтү. Эшләгән корт бал табар, эшләгән кул мал табар. Эшләсәң тир түгеп, алырсың мул итеп. Күп эшләсәң эш көне, тук булырсың кыш көне. Армый эшлә, сарымай тешлә. Ашына күрә табагы, эшенә күрә табары. Хезмәте каты, җимеше татлы. Эше күпнең ашы күп, эше юкның ашы юк. Эшләгән тешләгән, эшләмәгән кешнәгән. Сүздә юк. Хезмәтнең җимешле булуы, аның матди нәтиҗәсе тормышта зур әһәмияткә ия. Хәлбуки, фольклор әсәрләрендә хезмәтне мактау, кешене эшкә өндәү өчен бу бердән-бер мотив түгел. Бер вакытта халык хезмәткә рухи канәгатьләнү, шатлык һәм сөенеч чыганагы итеп карый. Хезмәттән тәм таба белергә, аны яратырга чакыра. Мәкалләрдә эшчәнлек, тырышлык һәм уңганлык кебек сыйфатлар кешедә булырга тиешле иң югары рухи сыйфатлар рәтенә куела. Кешенең чын матурлыгы, көче, абруе беренче чиратта аның хезмәте белән билгеләнә. Агачны яфрак бизи, кешене хезмәт бизи. Алтын көмеш янында, кеше эш янында таныла. Бүренең көче тешендә, кешенең көче эшендә. Данны эзләүче түгел, эшләүче таба. Данның төбе хөрмәт, хөрмәтнең төбе хезмәт. Кышның матурлыгы төсе белән, кешенең матурлыгы эше белән. Хезмәт иясе, хөрмәт иясе. Эшсез бәхет табылмас, табылса да тагылмас. Яратып эшләгән эш куаныч китерә. Тагын да эш, хезмәт турында мәкалләр. Акрын, игътибарлы эшнең ахыры файдалы чыга. Акыл башта түгел, эштә. Алтын утта сыналыр, әдәм эштә сыналыр. Балык суына карап, кеше эшенә карап. Башлаган эшне ташлама. Башланган эш эшләнә. Башланган эш юлда калмый. Башланмаган эш очланмас. Башкалар өчен эшләгәнең сиңа җимеш китерер. Безнең илдә юк оятлы һәм кадерсез һичбер эш, һәрбер эштә син алдын һәм данлы булырга тиеш. Белмәгән эшкә катышма. Бер эшеңә карап бөтен эшеңне хөкем итәләр. Беткән эшкә башчы күп. Гали үз эшендә, вәли үз эшендә. Дөнья бетәр, эш бетмәс. Әйттереп эшләгән ялчы булыр, әйттерми эшләгән хуҗа булыр. Әйтеп тә эшләмәгән күсәк, әйткәннең киресен эшләгән ишәк. Иң элек уйла, аннан соң эшлә.
Йырак таулар болот белән туташа, йырак кешеләр эш белән. Ике кулыңа бер эш, ихлас белән кереш. Кешенең кемлеге төсеннән түгел, эшеннән беленә. Кешенең эше белән мактанма, кеше эшенә борын тыкма. Кеше яраткан эшен яхшы эшли. Көн үтсенгә эшләмә, булсынга эшлә. Көн эшләргә, төн йокларга. Күңелгә килгән уйга килсә, бетми торган эш булмас. Күңел ятмаган эш озак бетмәс. Кабат эшләнгән эш сабак булыр. Кадерен беленмәгән җирдә хезмәтең әрәм китәр. Кыйысы булсын да чыккан суы тәмле булсын, энә белән казыдыңмы дип сорамаслар. Ягъни хезмәтнең нәтиҗәле булуы турында. Корттан бал алу һәркем эше түгел. Ягъни һәр эшнең үз әһле, белгече була дигәннән. Ышлап чыга алмастай эшне өстеңә алма. Эше юк җеп булмас, төгәлләнмәс эш булмас. Хезмәтеңә күрә хөрмәте. Хезмәт кеше канаты. Канатлы бул, канатлы. Хөрмәт сөйсәң, хезмәт сөй. Шынлап тотынсаң, һәр эшне дә җиңеп була. Эш арасында эш эшләнер. Эш белән вакыт тиз үтә. Эш биткәч, уйнарга ярый. Эшенә мавыккан кешенең эше пошмый. Эшеңне кешегә тапшырма, үз эшеңне үзең күр. Эш кешене кеше итәр. Эш кешенең көзгесе. Эш кешене ныгытыр. Эш көч белән түгел, йөрәк белән эшләнә. Эшле кешегә иң зур җәза тик тору. Эшләгәнең илеңә яхшы, өйрәнгәнең үзеңә яхшы. Эшләгән тимер тутыкмый. Эшләмәгән кешедән күкәй салган тавык яхшы. Эшләсәң, эш каршы тормый. Эшне башла, башлаучы булса, кушылучы булыр. Эшне башлаганда, ахырын уйла. Эшнең ояты юк. Эшнең пычрагы юк. Эшнең тәме ахырында. Эшнең яхшы булуын кем яратмас, үзенә күрә һичбер кеше карап ятмас. Вәләкин белмәенчә кылган эшнең зарарыннан файдасы бик күп артмас. Эшне сөйсәң, ул да сине сөяр. Эшне үзең белән эшлә, кеше кушканны көтмә. Эшне эшлисең икән, җиренә җиткереп эшлә. Эшләмәсәң куй. Эшне ярты юлда калдырганчы башламаганың яхшы. Эшсез көн үткәрүче итә. Эш сөйгән кешегә көндә урак өсте. Эш сөйгәнне ил сөйгән. Эш сөяк сындырмый. Эштә булса батырлык, шунда була матурлык. Эш үзе иретә. Яратмаган эш авыр була. Яратып башлаган эш куаныч китерә. Яхшы эш үзен үзе мактый. Кем башлаган шул бетерергә тиеш. Кул белән эшлисең, башың белән җавап бирәсең. Кул өчен баш җаваплы. Үз эшеңә үзең җавап бир. Biz bolsun deyip tırışıp gün itəbiz. Doğası uğrıdaq dağlarını ümit bilən kütəbiz. Birgə bir dəmlikdə günə yəmli buldurmuş. Bir verilgən ömürdəsi matur yaşarga tırış.
яшәргә тырыш. Дуслар булсын яныбызда, иң якыннар янәшә. Канатлы булган хыяллар, алга чакырып эндәшә. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә булыйк, бердәм булыйк, тормышларны гөл итик. Бәхет шатлыклар белән бергә гомерләр көтик. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Матур яшәргә тырыш. Эш сәләттә генә түгел, олылыкта да. Кеше булган гына җиңми, олылыгы булган җиңә. Тормышта кире биткәннәрне дә кирелек белән генә түгел, уңайлык белән җиңәләр. Бөгелмәсне дә йомшаклык белән бөгәләр. Туң күңелне җылы сүз белән эретәләр. Сәләтеңне бушка әрәм итү зая, тиешсез куллану зыян. Сәләтле артык тырышмыйча аз алдырганда, урта сәләтле тырышып күбрәк алдырган. Җиңел яулаганның кадереннән авыр яулаганның кадере күп. Күп өмет итеп әзгә ирешкәннән, әз өмет итеп күпкә ирешү хәерлерәк. Үз сәләтеңне белү һәм дөрес куллану үзе бер сәләт. Үзеңнең дәртеңне йөгәнли, мактауны чамалый белүдә акыл. Хезмәт темасына караган мәкаләләрнең зур гына өлеше һөнәргә өндәү. Һөнәр иясенең өстенлекләрен раслау белән бәйләнгән. Бу безнең халык өчен тарихи тәҗрибә аша расланган хакыйкать. Идел Булгарстанның икътисады яктан бик тиз ныгып, куәтләнеп китүендә нәкъ менә һөнәрчелекнең югары дәрәҗәдә булуы хәл иткеч рольләрнең берсен уйнаган. Илдә кара металлургия, тимерчелек, кирпеч ясау, таш шомарту, сөяктән әйберләр эшләү, шүлмәкчелек, пыяла ясау, агач эшкәртү, күн эшләү кебек һөнәрләр киң таралыш ала. Борынгы авторлардан Мәхмүд бин Вәли хәбәр иткәнчә, Болгар шәһәрендә тире эшкәртү буенча 700 остахана булган. Булгарстан һөнәрчеләре җитештергән әйберләр дөнья базарында шөһрәт казанган. Акыл күпкә җиткезер, һөнәр күпкә җиткезер. Һөнәр утта янмый, суда батмый торган хәзинә. Һөнәрле булу гәүһәрле булудан мең артык. Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс.
Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз. Оста кулына кергән эш 9-га бөгелә. Уңган шул булыр, эшне кулдан кичерер. Оста шул булыр, эшне кылдан кичерер. Филнең теше кыйммәт, останың эше кыйммәт. Әйе, теләсән инде эшнең уңышлы чыгуы, көтелгән нәтиҗәгә китерү өчен аны башкаручыдан һөнәр, осталык, шулар өстенә уңганлык, тырышлык, тәвәккәллек, түземлек, эшне алдан уйлау, аның өчен җаваплылык тою таләп ителә. Мәкалләр безне менә шушы күп төрле күркәм сыйфатларга ия булырга чакыралар. Халык иҗатында эшлексезләр, ялкаулар, күз буяучылар, бушка шапырынучылар аяусыз фаш ителәләр. Күп кенә очракларда уңай һәм тискәре сыйфатлар һәм аларның нәтиҗәләре бер үк мәкаль эчендә чагыштырып күрсәтелә. Уңган кеше 10 кеше, ялкау кеше ярты кеше. Тырышлык зорлык, ялкаулык хурлык. Берәүнең эше сыйфат белән, берәүнең эше хисап белән. Эшчән бәхетне эшендә күрер, ялкау бәхетне төшендә күрер. Эшен белгән кешегә алтындыр ла бу дөнья, эшен белмәгән кешегә ялкындыр ла бу дөнья. Иренчәк, юнсез, ялкаулар турында мәкалләр. Аз эшне авырсынсаң, күп эшкә тарырсың. Аз ялкаулык күпкә китәр, аз кимчелек зурына илтәр. Бала уеннан тоймас, ялкау йокыдан. Иренгән 2 кисәр. Иренгән эш сөймәс. Иренчәк икенде җиткәч эшкә тотына. Иренчәк 2 эшләр, ахырда бармагын тешләр. Олы ялкау бәләкәй ялкауны эшкә кушар. Омтылып куюыңны йөгерүгә санама. Утырган урыннан утын кисмә. Хезмәт әдәм бизмәне, ялкау әдәм имгәге. Эшле эштән бушаганчы ялкау түргә узган. Эшчән бәхетне эшендә күрер, ялкау бәхетне төшендә күрер. Эшчән бәхетне эштән эзләр, ялкау бәхетне читтән эзләр. Юнсез бер көн мамык тазартса, 3 көн сакалын тазартыр. Ялкауга көндә бәйрәм, көндә туй. Ялкауга көндә бәйрәм, кеше май ашаганда ул әше әйрән. Ялкауга эш кушсаң, ата-анаң бирмәгән киңәшне бирер. Ялкауга ял бетмәс, сыерга ял үсмәс. Ялкауга яңгыр алдан тама. Ялкау ишеген җил яба. Ялкау йөрешеннән билгеле. Ялкау кеше эш тапмас. Ялкаулыкның даруы эш. Ялкаулыктан авырырсың, тырышлыктан савыгырсың. Ялкауның җиренә будай чәчсәң, билчән үсә. Ялкауның чикләү ашысы килә дә кабыгын ватасы бар. Ялкауның эше бетмәс, яз килсә дә кышы бетмәс. Ялкауның эше булмас. Ялкау өмәгә йөрүне ярата. Ялкау теле белән тегермән тартырга оста булыр. Ялкау төшкә хәтле йоклар, кичкә хәтле иснәр. Ялкау эшләгәндә туңа, ашаганда җылына. Ялкау ятып боерар.
yaşağı geldi. Elimizde şirge, kilime gelmekeye varımızda. Kunak bu dünyada kimge gitme yazgan. Kim sunulap kim aldan varsa da. Yazmışım kolunda varsa da. Yazmışım kolunda. Olmuşunun mağnasın, yaşav qağidasın, bik soňlap gına aňlaýbys. Seňinensin eger, kalsak ýokdy izler, dimek biz ýokka ilmegen. Elimizde şirge, kilime gelmekeye varımızda. Kunak bu dünyada kimge gitme yazgan. Kim sunulap kim aldan varsa da. Yazmışım kolunda varsa da. Yazmışım kolunda. Tog başında taş bolsaň da köreler, ätübende gül bolsaň da körmeler. Kolunda süýek bolmasa, et de qyrak bulgamay. Tüsler, hisler almaşına bara, urmelegen sayın üskerek. Tekni fayda kişin filday bolup, işin bolsa şıpşık tizinden. İş körsetken irni il unutmaz, kabirine izne sıvatmaz. Quyosh şıgışta, qush ışışta, kişi yumartlıkta matur. Kişidagi eng görkem ruhi sifatlarının birisi bolarak, yumartlık folklor eserlerinde bit yugarı beýleni. Her wagt maqtaw, hoplaw taba. Yumartlyk bilen batyrlyk ikisi bir şişmeden ağa. Yumartnyň qoly darya, köňeli dengiz. Yumartnyň kölegesi kiň. Yumart kişiniň murjasyndan tütüni goýa şygar. Kebek makaller şuna aşyk raslay. Munyň gap garşysy bolarak soranlykka folklorda beýe öte tiskeri. Soranga mal biriden jan biru jiňil. Soranlyk sora awru. Soran bozarga çyksa namusynda sotaşak. Sorannyň agaşy üsmez, üsse de jimişi pişmez. Yumartlyk hem soranlyk hakynda fikir ýürtkende halyk mundyrak garaşlaryny alga sürer. Başkalarga garata yumartlyk görsetүү, igilikli bolup kişiniň zor ruhi baýlygy, ul ona bäxet, qanagatlik gitire. Yumartnyň keleri kiň, maly bereketli bola. Emne qymsızlyk, soranlyk bilen jigan mal hujasyna bäxet alıp kelmi, ul eremge gite, israfka şyga, bele qaza tudura. Yumart kolga mal köbürek kire. Yumartnyň aşy awruga daru, sorannyň aşy kişige ogu. Sorannyň malyn et aşy. Sorannyň maly başyna qaza. Sorannyň şygymy israfçynyky bilen bir. Yumartlyk düşmanny da dus kılar, soranlyk balalarny da düşman kılar. Halyk soranlykny gaýpläwin ýaşgyna satira yumor ýerdaminde bildirir.
Моны без күп кенә мәкалләрдә һәм бигрәк тә мәзәкләрдә ачык күрәбез. Соранның яраткан ашы күрше шулпасы. Сораннан әйбер алганчы тавыктан сөт саварсың. Соран кешедән кыш көне бер сосқы кар ала алмассың. Соранның ашына чебен куна калса, тотып аягын яламыйча җибәрмәс. Юмарт һәм соран турында мәкалләр. Азгын тапса, айрым ашар, юмарт тапса, бергә ашар. Акылның кадере әдәп белән, байлыкның кадере юмартлык белән. Байган бәхетле түгел, юмарт бәхетле. Биргән юмарт түгел, алган юмарт. Ягъни бирүчегә яхшылыгы өчен икеләтә өстәп кайтаралар. Шунлыктан алучы бирүчегә караганда да төптә юмарт булып чыга дигәне. Йөгерек ат туклыгын белдермәс, юмарт юклыгын белдермәс. Кеше кешегә бирми, үзенә бирә. Юкка кемдә юмарт? Юмарт булсаң, ушыңа юмарлама. Юмарт булып ыштан салып бирмә, оятлы булырсың. Юмарт йортның ушагында көлә күп булыр. Юмарт кеше белсә дә, йөрәге белмей. Юмарт кешенең йөзе ачык. Юмарт кешенең күңеле дарья. Юмарт кулга лашын куна. Юмартлык белән батырлык икесе бер чишмәдән чыга. Юмартлык егеткә төс. Юмартның күләгәсе киң, ягъни кеше аңа сыена ала дигәне. Юмартның кулы дарья, күңеле диңгез. Юмартның урыны җәннәт. Біргіз үшін біргіз үлегіз Дип жырлаған біздің бабайлар, Дип жырлаған біздің атайлар. Бір алманы үшке бүлгеннер, Бірсі үшін бірсі өлгеннер. Тұрмышы деген бик яланда, Жыр яңғыр елі қаманда. Өткен бұнарның ауасы, Ата бабаларның наказы. Бір алманы үшке бөлегіз, Біргіз үшін біргіз өлегіз. Бір алманы үшке бөлегіз, Біргіз үшін біргіз өлегіз. Түрлі заманда, Ут дауылы яулы яланда, Ил үстіне дұшман келгенде, Ил таянған шушы ирлерге, Бір өлімні бишке бүлгеннер, Бірсі үшін бірсі өлгеннер. Тұрмышы деген бик яланда, Жыр яңғыр елі қаманда. Өткен бұнарның ауасы, Ата бабаларның наказы. Бір алманы үшке бөлегіз, Біргіз үшін біргіз өлегіз. Бір алманы үшке бөлегіз, Біргіз үшін біргіз өлегіз.
meşakkatli el zamana İl üstüne kaygı kilgende İl dayana şu şiirlerge Bir kaygını işke büleler Birsi üçün birsi hülleler Turmuş digen büyük yalanda Şır yağmur yeli komanda Utken bunlarının avazı Ata babalarının nakazı Ey bir almanı işke bülegiz Bir göz üçün bir göz bülegiz Bir almanı işke bülegiz Bir göz üçün bir göz bülegiz Bir almanı işke bülegiz Bir göz üçün bir göz bülegiz Bir almanı işke bülegiz Bir göz üçün bir göz bülegiz Bir almanı işke bülegiz Bir göz üçün bir göz bülegiz Bir almanı işke bülegiz Bir göz üçün bir göz bülegiz Tanılmыйдыр кеше гәрчә тышыннан, танып була аны кылган эшеннән. Эшләп аруга караганда тик торып ару авыр. Яхшы эшләреңне онытмаучылар аз булса да булыр, әмма син үзеңнең хата эшләреңне онытма. Эш белән генә кеше дөньяда шат һәм шәп тора. Эш кешенең кешелеген дә, дәрәҗәсен дә арттыра. Син асылда кеше өчен тугансың бит, кешегә ярдәмче бул һәм хезмәт ит. Дөньяда булмас бер эш юк, һәрбер эш мөмкин. Вакытлар өчен вакытында эшли, шикерткә кебек тик йөрмәү тиешле. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, каршыларсың картлыгыңны бик тыныч һәм бик җиңел. Күрдем хәзер, эшкә һич нәрсә тиң түгел, эштән көчле нәрсә табу мөмкин түгел. И карындаш, син кирәксә суга бат я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык һәм дә ит гайрәт, сөбәт, ягъни ныклык. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә, ах, оят, хурлык, түбәнлекләр иренгәннән килә. Тынма, эшлә, эй сабый, бел, Тәңредән эшләргә көн, эшләп аргачтан бирелгәндер тыныч йокларга төн. Дөньяда кеше өчен кәсепсез яшәүдән дә зур кимчелек булмас. Яшәүнең, гомер көтүнең матди нигезе турында уйланганда, халык еш кына хәләл мал һәм хәрәм мал дигән капма-каршы төшенчә белән эш итә. Бу хактагы хөкем кагыйдәләрен ул гадәттәгечә күбрәк үзенең мәкалләре аша белдерә. Үз ризыгың үзең тап. Хәләл мал югалмас. Хезмәт итеп ашаган икмәк татлырак була. Ә менә моның киресе буларак хәрәм мал, хезмәткеч куймый гына, намуссыз юл белән алдашып, урлашып мал табу, кеше җилкәсенә салынып, әрәмтамак булып көн күрү халык мәкалләрендә кискен гаепләнә. Моның әхлак ягыннан зур түбәнлек икәне ачык итеп әйтелә. Карның башын җил ашар, әрәмтамак ил ашар. Эштән качкан кеше икмәгенә авыз ачкан. Әрәмтамакка ипи катысы да хәрәм.
Хезмәтсез тапкан мал дәүләт булмас. Хәрәм малның хәере юк. Ир булсаң урлашма, үз исемеңне хурлатма. Караклыктан да оятлы эш юк. Билгеле, фольклор әсәрләрендә бу теманы күтәргәндә халык, хөкем, үгет-насихат белән генә шикләнми. Сатира юморга да оста мөрәҗәгать итә. Мәсәлән, көлкеле, мыскыллы чагыштыруларны, янәшәлекләрне киң файдалана. Карак белән тышкан икесе караңгыда эш итә. Кәкре агачка кар йокмас, бурга мал йокмас. Карак урлар әйбер табалмаса, үз бүреген үзе урлый ди. Үз эшең белән булу һәм кеше эшенә тыгылу турында мәкалләр. Кешедә эшең булмасын, үз эшеңне үзең бел. Кешенең яхшы эшенә көнчелегең килсә, аңардан уздырып эшлә. Һәр кемнең үз эше бар. Кешене өйрәтмә, үзеңне өйрәт. Кешене эштән бүлдергән дуслык утын сүндергән. Кешенең эшендә эшең булмасын. Үз эшеңә иренмә, кеше эшенә тыгылма. Шабаян парыйым, хоба! Хезмәт хакын күп алсак та, булмый гына кинәне. Күп алганга күп бетәдер, азмы дөнья кирәге. Исем китә күршеләргә, мултыралар акчага. Хезмәт хакы артык түгел, бездән кимрәк алса да. Стеналары каләмле, идәннәре каләмле. Каян шулай җиткерәләр, кайбы күрше күләне. Күршеләргә кереп чыксам, күңелем бигрәк үрәтәлә. Күңелем шуңа үрәтәлә, хатын тия тәнкәгә. Күршеләргә кереп чыксам, күңелем бигрәк үрәтәлә. Күңелем шуңа үрәтәлә, хатын тия тәнкәгә. Хопа! Әдәм рәтле торалмагач, соң син инде мужик ди. Иртәгә үк бераз акча юнәтерсең, может ди. Шабам бер эштән бер эшкә, акча җыям бурычка. Түли, җаным шыга, факир дигән данышыга. Тик шулай да мин сынатмыйм, котыламын бурычтан. Ай буена җыйган акча чыгып китә бер уштан. Түлим үзем алганында, түлим хатын алганында. Көлке калыр хәлем юк күршеләр алларында. Түлим үзем алганында, түлим хатын алганында. Көлке калыр хәлем юк күршеләр алларында. Опа! Хоп, хоп, хопа! Бушанып калган күңелем, бурычлы да, тынышта. Ай буе яшәр, әмәл юк, керми булмый бурычка. Шабам бер эштән
барышқа, ақша жиям бұрышқа. Түле, жаным шыға, фақир деген данышыға. Төлейм өзім алғанында, төлейм қатын алғанында. Келкі қалар, қалым юп, көршілер аларында. Бітті. Адам баласы үзенең кем икәнлеген башкарган эше ашагына күрсәтә ала. Эшен җиренә җиткереп, тырышып эшләгән сәләтле кешеләрне яраталар, ихтирам итәләр. Ихтирам сине канатландырып, яшәү көче биреп тора. Ихтирамны үзең белән яңа эшкә алып китә алмыйсың. Яңа эштә ят кешеләр арасында яңа абруй яуларга кирәк. Моның өчен тәҗрибә туплау, яңа коллектив куйган таләпләрне җиренә җиткереп үти алу кирәк. Бу бик катгый шарт. Ул бик күп көч түгене сорый. Эш шулай ук көрәш. Аның спорттан айырмасы шунда гына. Спорт ярышлары меңләгән тамашачылар күз алдында үткәрелә. Эш тамашачыларсыз эшләнә. Ләкин барыбер тамашачыларны син эшләгән эшне күрәчәк, аңа бәя бирәчәк кешеләрне күздә тотып эшләнә. Ярыш дигән нәрсә әнә шуннан килеп чыга. Эш һәм ял турында мәкалләр. Ашына күрә табагы, хезмәтенә күрә бәһасе. Жалония белән байыган кешене кайда күргәнең бар? Кара эшкә ак көмеш. Ягъни эше авыр булса да, намус белән тапкан акчаның кешегә 100 аклыгы булуы. Ак көмеш сүзе белән киная юлла әйтелгән. Эзләгән кырт бал табар, эшләгән кул мал табар. Эшләсәң эшең тишмәс. Ягъни файдасы үзеңнән артык булмас, акчасы бер җиреңә ярар дигән кебек урында әйтелә. Ашы тир белән татлы аш табыла. Ашамый, тамак туймый, эшләми, ризык булмый. Ашка дисәң зәбидә, эшкә дисәң юк иде. Ашы барның эше бар. Ашына күрә табагы, эшенә күрә тамагы. Ашы юкның эше юк, эше юкның ашы юк. Аягың ләпилдәп торса, авызың шәпилдәп торыр. Берәүнең кулыннан эшен алсаң, авызыннан ашын алырсың. Карап торып тук булмассың. Кем эшләми, шул ашамый. Кол булып эшләсәң, би булып ашарсың. Ягъни эшләгәндә эшеңнең колы урынына эшләсәң, ашаганда би, ягъни кнәз шикелле иркенләнеп ашарсың дигәне. Борынгы коллык билек чорыннан калган мәкаль. Кулы кыймылдаганның авызы кыймылдар. Күрмәгән ашым түгел, эшләмәгән эшем түгел. Ягъни тамак ялына эшләгәндә риза булмаганда әйтелгән сүзләр. Тешең барда ашап кал, көчең барда эшләп кал. Хезмәт итеп ашаган икмәк тәмлерәк була. Шиметеп җыйсаң, учлап ашарсың. Ягъни запас вактан җыела дигәне. Җиләк җыюдан яки игенченең игенне бөртөкләп җыйгандай җыеп, бура тутыруыннан мисалга алынган. Чикләвек ватмасаң, төшен ашый алмассың. Ягъни эш белән чарасын, мәшәкатен күрмичә, табигать үзлегеннән генә бирми дигәнгә мисал. Читкә китеп эшлә, өеңә кайтып аша. Ягъни шахтага эшкә китеп йөрүче кымгыр җалылар мәкаледә, бурлаклар мәкаледә. Эше каты, икмәге татлы. Ягъни эше нихәтле каты булса, табышы да шул хәтле зур була дигәне. Сезонлы эшчеләр мәкале. Эшкә кушсаң, бу серемдә касыгым, аш дигәндә кая минем кашыгым.
Эшләгән ашаган, эшләмәгән какшаган. Эшләгән ашый, эшләмәгән баш кашый. Эшләгәндә эш язар, ашаганда аш язар. Ягъни тиң-тиңне тарта дигән борынгы ышануга корылган мәкаль. Монда кешенең тәкъдире табигатенә күрә була. Аш белән эш тә язмыш буенча килә дигән караш чагыла. Төрдәше эшләгәнгә эш бирер, ашаганга аш бирер. Эшләмичә ашап булмый, ашамасаң яшәп булмый. Эшләмәгән ашамый. Эштән соң аш тәмле булыр. Үз икмәгең үзеңнән. Ягъни бу кагыйдә хөкемдәге мәкаль. Кешенең үз алдында беренче бурычы үз кулы көче белән үз тамагын, аннан гаиләсе тамагын асраудан башлана дигән сүз. Үз ризыгыңны үзең тап, ягъни кешегә салынма дигән сүз. Һәр эшнең җае бар, һәр ашның тәме бар. Җәй эшләсәң, кыш ашарсың. Бу тормышның һәр минуты алтын. Вакытның юк туктап торганы. Сәгать укларының юк бит кирегә борылганы. Кичә эшләр эшкәйләрен калса, үкенсәң дә булмый кайтарып, бәгырьләрне үртәп тора бит ул күңел яраларын актарып. Үкенмәслек итеп яшигәле. Һәр минутның белеп кадерен дуслык татулыклар бакчасында хөрмәт итеп җирдә бер-берен. Агач гомерен билгелиләр боҗралардан. Атның яшен билгелиләр карап төшенә. Балыкныкын тәңкәдәге сыры белән, кеше гомерен җырлый торган җыры белән, салган эзе юлы белән. Бәялиләр карап эшенә. Үткәнебезне алалап, киләчәккә өмет баглап, яңа көнгә әйдә бергә атылыйкчы. Яхшылыкны һәр чак күзләп, матур эшләр белән бизәп, гомер көндәлеген бергә языйкчы. Тормышлар гөлимин булсын, балалар гөл килеп торсын, тыныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәсен алсу гөлләр. Тормышлар гөлимин булсын, балалар гөл килеп торсын, тыныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәсен алсу гөлләр. Яшәү ямьле, яшәү рәхәт, һәр кем тапсын аннан ләззәт. Матур үтсен иде тормыш юлларын. Караңгыда адашканга, барыр юлдан тайпылганга, кояш сипсен иде якты нурларын. Тормышлар гөлимин булсын, балалар гөл килеп торсын, тыныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәсен алсу гөлләр. Тормышлар гөлимин булсын, балалар гөл килеп торсын, тыныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәсен алсу гөлләр. Килер буынны без яклыйк, табигатыбызны саклыйк. Чәчәк атар шунда гүзәл илебез. Җиргә изгелек өләшик, бир кулыңны бердәмләшик. Бердәмлектә генә безнең көч
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез кешенең кеше эшендә исемле тапшыру тыңладыгыз. Нәкый сәнбәтнең татар халык мәкальләре, Хуҗи Мәхмүтовның язылмаган кануннар, Гайса Хөсәеновның таштагы язулар дөньяда сүзем калыр җыентыкларыннан алынды. Әсхәр Кашфуллин шигыре кулланылды. Инде музыкаль яктан Алмаз Хәсәнов башкаруындагы Матур яшәргә тырыш исемле җыр, Әнвәр Нургалиев башкаруындагы Гомерләр бер генә, Равил Галиев башкаруындагы Бер алманы бишкә бүлик, Наил Табанаков башкаруындагы Бурычлар һәм Айгөл Бариева башкаруындагы Яшәү рәхәт исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.